Яңалыклар вакыты үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алсу Нуриева, исәнмесез. Әлмәттә дөнья күләм танылган Хәбиб Нурмагомедов Азнакайда азык культуралары әзерләүгә керештеләр. Районның Тымытык авылында исә терлекчеләр көрәшә. Әлмәткә катнаш көрәш йолдызы җиңел авырлыктагы UFC чемпионы, сугышчан самбо буенча 2нче мәртәбә дөнья чемпионы Хәбиб Нурмагомедов килде. Татарстанның нефт башкаласына визит кысаларында көрәшче берничә объектта булды һәм үзенең тәэсирләре белән уртаклашты. Тулырак алдагы сюжетта. Хәбиб Нурмагомедов Eagle FC лигасының катнаш көрәшләре буенча турнир карарга Казанга килде. Турнир узган ел көннәрендә узды. Казандагы бәйге алдыннан дөнья күләм танылган спортчы Әлмәт шәһәрендә кунакта булды. Визит Татнефть компаниясе ярдәме белән мөмкин булды. Башта атаклы спортчы нефтяник хоккей әзерләү үзәген карады. Хәбиб Нурмагомедовка яшь спортчыларның тренировкалар һәм ял өчен тутырылган шартларын күрсәттеләр. Аннары мәртәбәле кунак Мира спорт комплексына юнәлде. Анда аны Әлмәт спорт мәктәпләрендә тәрбияләүчеләр көтте. Соңыннан көрәшче үз иҗатын яратучылар белән аралашты. Әлбәттә, балаларның сораулары күп иде. Как вы стали таким чемпионом по UFC? Очень хороший, тяжелый вопрос. Ну, знаешь, как, сколько тебе лет? 11. Миңа 11 яшь булганда, мин спорт буенча ветеран идем инде. Мин гомерем буе 4 яшьтән башлап тренировкаларда булдым. Үз-үзем белән башлаганнан алып мин тренировкаларда йөрдем. Мин һәр вакыт үз максатыма бардым. Залда тренировкаларда һәр вакыт идем. Әлбәттә инде, минем юлымда каршылыклар да булды. 11-12 яшендә мин бик күп бәйгеләрдә инде катнашып өлгергән идем. Сабырлык һәм дисциплина спортта иң кирәкле сыйфатлар. Әлмәт спорт мәктәпләрендә тәрбияләнүчеләр Хәбиб Нурмагомедовтан аның карьерасына иң истә калырган мизгелләр, уңыш серләре һәм хәзерге вакытта аның эшчәнлеге турында сорашты. Хәзер мин төрле проектлар өстендә эшлим. Шулай ук шәхси эшләремдә, бизнес буенча эшләрдә бар. Дусларыма да ярдәм итәм. Спорттан социаль тормышка күчтем һәм үземне спорттан тыш тормышта да табырга тырышам. Журналистлар белән әңгәмәсендә UFC чемпионы Әлмәттә булдырылган матди техник базаны һәм Татнефть компаниясының спорт үсешенә керткән өлешен югары бәяләде. Матбугат конференциясе вакытында мөселман җәмгыяте вәкилләре Дагестан кунагына Коръән китабы белән киттеләр. Татнефть мондый җәмгыять өчен файдалы урыннар төзи икән, балалар, өлкәннәр өчен урыннар төзи икән, бу әлбәттә бары яхшы тәэсирләр, хис-тойгылар гына уята. Афәрин. Мин әле шуны әйтә алам, моның өчен бары мактарга кирәк. Хәбиб Нурмагомедовның визиты Әлмәт иҗтимагый үзәгендә тәмамланды. Биредә ул Татарстанның нефть башкаласында спортка гына түгел, мәгърифкә, мәдәнияткә һәм фәнгә дә аерым игътибар бирелүен билгеләде. Ровно 1 миллион стеклянных шариков и есть один красный. Попробуйте его найти. Согласитесь, непростая задача. Раз нашелся, все время остается наверху. Я должен был его найти. Хәбиб Нурмагомедовның Әлмәткә визиты көрәш сәнгатен сөючеләргә генә түгел, ә дөнья дәрәҗәсендәге йолдыздан урынлы киңәшләр алу мәйданчыгы да булды. Алсамирова, Вероника Рябова, Олег Павлов, Яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Азнакай районына эш сәфәре белән авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры урынбасары Ленар Гарипов килде. Кунак районда азык әзерләү процессы белән танышты. Аннан терлекчеләр бәйгесендә катнашты. Ел саен Азнакай районында аппарат ярдәмендә сыер савучы операторлар һәм терлек үрчетү технологлары ярыша. Бу үзенә күрә терлекчеләр өчен зур бәйрәмгә әверелә. Тулырак Илмира Шәрифуллина материалында. Азнакай муниципаль районы башлыгы Марсель Шайдуллин белән берлектә алар басу кырларда эш барышы белән таныштылар. Һава торышлары кырыс булуга карамастан, Балташ авылы басуларында эш гөрләп бара. Һәр эш график нигезендә җиренә җиткереп башкарыла. Әмма ләкин басуларга кырларга яңгыр кирәк. Җирдә дым юк. Мондый хәл район җитәкчелегендә борчый. Чынлап та быел бик авыр ел безнең өчен. Авыл хуҗалыгы өчен бигрәк тә вакытында инде язгы кыр эшләрендә башлап җибәрдек. Республикада иң беренче булып бөтен агротехник мероприятиеларны да үтәдек. Менә кызганычка каршы соңгы шушы бер айда яңгырлар юк. Менә 10 мм яңгыр яуды. Бу инде ай ярым вакытында кирәк безгә 40-50 мм яңгыр. Менә шуңа күрә инде безнең хәзер азык әзерләүгә керештек. Күреп торасыз, бу инде арыш басуы, Союз Агро оешмасында бүген менә арышларны йыгып синажга сала башладык.
Чөнки азык безнең җитмәскә дә мөмкин. Шуңа күрә инде без менә сөйләштек тә, шушы арышларны сенажга салырга дип сөйләштек. Хәзер инде күп еллыкларны да чаба башладык, һәм инде сенажга сала башлыйбыз. Тизрәк беренче укосын алып, теге барыбер яңгырлар явыр дип ышанабыз инде, икенче укосы, өченче укосы булыр дип өметләнәбез. Шуңа күрә инде безнең төп бурыч хәзер булган инде зеленый масса бар. Шуны җыеп сенажга салырга кирәк. Безгә район буенча яхшы итеп кышлату өчен малларыбызны 100 000 тонна сенаж кирәк, 100 000 тонна силос кирәк һәм 25 000 тонна печән кирәк. Безнең менә 35 000-нан артык мал эремегезле терлек, бу инде халыкның малы белән бергә һәм инде нинди менә агрофирмалар, нинди мегафермаларыбыз бар. Анда инде ел дәверендә сенаж белән ашатырга кирәк. Запаслар да бар узган елгы. На самом деле, выход из положения дип әйтәбез инде, бәйенкендә сыерларны ашатмыйча калдырып булмый. Бөтен булган үзләренең азимуй арышларын алар бәйенкендә ямага салалар. Бу калган районнарга да тиз генә мобилизация итәргә кирәк. На самом деле, һава торышлары яңгырлар бик күренмәй. Калган районнарда да бу әйберне тиз генә мобилизация итеп, кая нинди масса бар, бөтенсен ямаларга салырга кирәк. Обязательно сыерларыбызны ач калдырырга ярамый обязательно. Шулай ук Ленар Гарипов Таллы бүләк авылы механизаторлары белән дә очрашты. Техниканың торышын карап чыкканнан соң, авыл хуҗалыгы эшчәннәренә уңышлар теләде. Эшлекле сәфәр кысаларында Агросила, агрофирма Азнакайның сөт комплексы төзелеше буенча инвестицион проектны тормышка ашыру барышы каралды. Алга таба делегация Тымытыга авылы җирлегендә оештырылган сыер саучылар һәм авыл хуҗалыгы хезмәтчәннәре бәйгесенә юл алды. Ел сайын уздырыла торган мондый бәйге быел да зур оешканлык белән узды. Район башлыгы һәм министрлыктан килгән кунак барлык авыл хуҗалыгы хезмәтчәннәрен зур бәйрәм белән тәбрикләделәр. Көненә 150 тонна сөт савалар бәйенкендә. Елдан ел, менә Марсель Сфарович үзе әйтеп китте, елдан ел сыер саны да артып килә, елдан ел сөте дә арта. Шушы уңышларыгызга карап, без дә бик шатланабыз, бик зур рәхмәтләр әйтәсебез килә. Сездән бик күп тора. Сезнең куллардан безнең результаты, безнең өлеше дә бик күп тора. Шуңа күрә бу бәйрәмегезнең сезгә уңышлар телисем килә. Һәрберегез үзегез бу бәйрәмдә үзегезнең уңышларыгызны дөрес итеп күрсәтегез. Нәтиҗәсенә карата зур бүләкләр менә әзерләгәннәр, на самом деле, Марсель Сфарович. Күп еллар тырыш хезмәт куйган алдынгыларга, юбилярларга мактау кәгазьләре, бүләкләр һәм медальләр тапшырылды. Менә бөтенесе мин эшләгәндәге алдынгы терлекчеләр һаман алдынгы булып баралар. Рәхмәт аларга, бәяркәләргә бик зур рәхмәт, аларның хезмәтенә уңышлар телим. Тантана район мәдәният сарае артистлары катнашында матур концерт номерлары белән үрелеп барылды. Чарада төрле спорт ярышларында көч сынашу да булып узды. Һәм инде иң әһәмиятлесе сыер саучылар арасында уздырылган конкурс. Бу бәйгегә районның иң тырыш, хезмәт сөючән алдынгы сыер саучылары катнашты. Алар бар көчләрен биреп, үзләрен аямыйча җиңүгә омтылдылар. Ярышта барысы 21 сыер саучы, 18 технолог катнашты. Район советы башкарма комитеты җитәкчесе Айдар Шамсетдинов барлык конкурсантларны, авыл хезмәтчәннәрен зур бәйрәм белән котлап, алга таба зур уңышлар теләде, гаилә иминлеге теләде. Һәм ниһаять көтеп алынган минутлар җитте. Ярыш нәтиҗәләре буенча беренче урын Резида Газиевага бирелде. Ул агрофирма Азнакай җаваплылыгы шикләнгән җәмгыятенең Татшуган авылы җирлегеннән. Ярышларга алдан әзерләнергә кирәк. Ай ярым менә әзерләнәбез, өйрәнәбез. 2004 елдан бирле бер группада 60-тан артык сыер савам инде. 2 елга бер тана өйрәтәбез. Сыер сау авыр, конечно. Ну, заманалар үзгәреп тора, җиңеләеп тә китә, менә молокопроводлар киләделәр бу елларны инде. Җиңелрәк, кулларга җиңелрәк. Аппарат ярышына инде ай ярымнан артык әзерләндем. Әзерләнеп кулны шомартырга кирәк, бүтәнчә ни юк. Ярышта җиңеп булмый. Технологлар бәйгесендә беренче урынга агрофирма Азнакай җаваплылыгы шикләнгән җәмгыятенең Сәпәй авылы җирлегеннән Илнур Төхвәтуллин лаек булды. Җиңүчеләргә һәм барлык призерларга дипломнар һәм акчалата бүләкләр тапшырылды. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбаров, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. 10 майдан 3 июньгә кадәр балалар арасында юлда һәм транспортта имгәннәрне кисәтү максатыннан Татарстанда игътибар балалар, бала төп пассажир акциясе башланып китте.
Профилактик чаралар кысаларында Дәүләт автоинспекциясы Әлмәт районы буенча бәлик булмаган пассажирлар ташу белән бәйле закон бузуларны кисәтү буенча чаралар үткәрә. 16 яшькә кадәрге балалар катнашында 3 юл транспорт һәлакәте теркәлгән. Аларда 2 бала яраланган. Кызганычка каршы 1 бала һәлак булган. ЮХИДИ бүлеге барлык юл хәрәкәтендә катнашучыларны игътибарлы һәм сак булырга чакыра. Ата-аналар үз балаларының куркынычсызлыгына җитди карарга тиеш. Балалар үзләре өчен куркыныч тудыручы урыннарда булганда, шул исәптән юл янында да, караучысыз калганда да аларның турында кайгыртырга кирәк. Россия Федерациясе юл хәрәкәте кагыйдәләрен 22дә 9 пункты нигезендә 7 яшьтән кечерәк булган балаларны җиңел автомобильдә йөртү, баланың авырлыгы һәм яшенә туры килә торган җайланмалар кулланып башкарылырга тиеш. Дәүләт автоинспекциясе 7 яшьтән өлкәнрәк балаларында балалар утыргычында йөртергә киңәш итә. Игелек кыл. Дари Добро хәйрия фонды оешуга 2 ел ярым. Бу вакыт эчендә алар 5 тапкыр грант утуга ирешә. Узган елгы грант акчасына ком өстәлләре, анимациялар, мөмкинлекләре шикле булган балаларга реабилитация һәм адаптация өчен кирәк яраклар алалар. Бусында алар ярдәм кулын системасы, буыннар элемтәсен ясау һәм ныгытуга юнәлдерелгән проект белән Татнефть грантына ия булганнар. Сентябрьдән 750 мең грант акчасына программаларын гамәлгә куячаклар. Бүген исә Әлмәтнең битараф булмаган кешеләре, эш куарлары белән олы йөрәкле кешеләр балалар өчен бәйрәм оештырган. Лина Хәсәншина дәвам итә. Это шоу мыльных пузырей, прекрасный мастер-класс из школы юного диджея. Дари Добро хәйрия фонды директоры Гөлнара Әюпова сүзләренчә, Игелек фестивале Әлмәт районында инде 11-нче ел рәттән оештырыла. Смеются дети на планете фестивале ел сайын мөмкинлекләре шикле булган балалар өчен үткәрелә. Быел балаларны яклау көненә багышланган чарада 300ләп кеше җыелды. Монда инвалид балалар гына түгел, аларның әни-сеңелләре дә бар. Фестивальдә Яңа Кәшир интернат мәктәбе Акташ, Әлмәтнең 19-нчы мәктәбеннән физик мөмкинлекләре шикле булган балалар бар. Балаларны яклау көненә багышланган чарада барлык балаларның бәхетле булуын телибез. Иң мөһиме, күп эшмәкәр һәм битараф булмаган кешеләр килде. Бу мәйданчыктагы һәркем балаларга бәйрәм, куаныч бүләк итә. Чыннан да, якты кояш балкуын, аяз күк йөзе булуын телибез. Һөнәрчеләр союзы, Funky People Breakdance мәктәбе, Лена Прохорованың театрал театр студиясы, электрон яшүсмерләр клубы кызлары балаларга үзләренең мастер-классларын үткәрә. Балалар ветераннар союзы яшел фитнес белән бергәләп күнегүләр ясый, Playstar күңелләшү үзәге күбекләр тамашасын күрсәтә. Фестиваль чын-чынлап бәйрәм төсен ала. Шул ук вакытта чарага җыелганнар роль ясап карады, баллы мамыкның ничек барлыкка килүен күзәтте. Бина эчендә рәсем төшерергә, оригами ясарга, бәйләп карарга да мөмкин иде. 3 ел инде менә кайтнашам. Бу балаларның моторикасын үстерүдә бик зур роль уйный. Алар бик яратып бәйлиләр. Баштан инде крючок белән түгел булай, менә өйрәтәм, аннан соң инде крючок белән, энә белән. Смеются дети на планете фестивалендә һәркемнең кәефе күтәренке, чөнки бу бәйрәм улларны да, балаларны да бергә туплый. Мондый чарада физик мөмкинлекләре шикле булганнарга үз проблемаларыннан онытылып торырга форсат туа. Бәйрәмнәргә без йөрибез. Һәрбер шакта чакырганда безгә бик ошый. Рәхмәт сезгә. Картлар йортына Җәлил Актүбә бистәләренә йөрибез. Алар безгә һәр чак шат, гел безне көтәләр. Булдыра алган кадәр гел аларга ярдәм итәбез ди оештыручы Гөлнара Әюпова. Аның сүзләренчә, фестивальне балалар да, зурлар да ярата. Шуңа күрә күркәм традициягә әйлүенә шик юк. Лина Хәсәншина, Рамил Базардинов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәт драма театрында Бәби театр спектакле булды. Балалар телендә махсус нәни тамашачылар өчен куелган якты, матур, мавыктыргыч балалар спектакле. Безнең хәбәрчеләребез дә бу кичне драма театрда булдылар. Нәни тамашачылар гади һәм аңлаешлы формада моториканы, координацияны, логиканы үстерә ала. Мондый шартларда хәтта иң уялчан балалар да үзләрен уңайлы хис итәчәк. Это же ящерица! Бәби спектакльләре гадәттә 30-40 минуттан да артмый. Бу арада бала күңелсезләнергә һәм арырга җитешми. Чара тамашачылар янында уза. Интерактив бәби театрын карарга яңа туган балалар белән дә килеп була. Уен мәйданының бәләкәй булуы артистлар һәм балалар арасында уңайлылык һәм ышаныч тудыру өчен кирәк. В самой сцене Бүгенге театр балалар яклау көне уңаеннан куелды. Балам башкару сәнгать ассоциациясының ярдәме белән бүген кичкенә балалар өчен театр эше ул кече залда үтә. Балалар белән артистлар бер сәхнәдә һәм бер-берсе белән аралашып уйныйлар. Бу тамашаны сәхнәгә режиссер Алмас Садриев куйган. Уенчыклар, персонажлар һәм башка атрибутика куллану барышында балалар белән уйный алалар.
Бердә бала тамашачы гына түгел, ә спектакль вакытында актив катнашучы да була. Актерлар диалог барышында рус телендә генә түгел, татар телендә кулланалар. Шулай итеп, балалар театр сәнгатенә генә түгел, ә туган телгә тартыла. Бәби театры үз тамашачыларын тылсымлы һәм әкият атмосферасына кертеп җибәрә. Ламирова, Милена Валеева, Дамир Корбанов, Яңгыр вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтажер Илдар Гимаев сезнең белән саубуллашабыз. Игътибарыгыз өчен рәхмәт.